Исәнмесез, ТМВда адымнар вакыты җитте. Безнең иҗат төркеме бу атнаның мөһим вакыйгалары, аларга белгечләр карашын һәм соңгы 7 көндәге тормыш үзгәрешләрен тәкъдим итәргә әзер. Бүгенге чыгарылышта. Баланы кая укырга бирәсе? Казан һәм Казан яны мәктәпләре демографик бум йогынтысында яңа уку елына әзерләнә. Беренче И классында укыйбыз, сыйныфта 34 бала. Карлы кыштан юеш сәлам, язгы ташу быел нигә сыный? Бик үтмәде, шуның өчен бу ситуацияны без постоянно мониторинг карап торабыз. Фэшн ифтар, спорт ифтары һәм башкалар. Татарстанда тематик ифтарлар популярлаша. Исемеме, җисемеме? Проза безне өйрәтә башкалар хакында уйлап, башкаларны кайгырту хакында. Менә төп асылы. Гадәттәгечә көн яңалыкларыннан башлыйк. Хөкүмәт йортында президент уздырган киңәшмәдә берничә мөһим бурыч куелды. Аларның берсе җиңүнең 77-нче язын каршы алу. Рөстәм Миңнеханов үткәрелә торган һәр вакыйга лаеклы дәрәҗәдә булырга тиеш дип белдерде. Иң мөһиме геройларны искә алу, ветераннарны, сугышта катнашучыларны, тыл хезмәтчәннәрен олылау. События 77-я годовщина победы советского народа в Великой Отечественной войне в сегодняшних условиях это на самом деле мы должны очень достойно провести эти события, праздники. Президент җитәкчеләренең игътибарын юнәлткән тагын бер мәсьәлә яз килү һәм ял урыннарының тиешенчә чистартылмаган булуы. Сүз парклар, скверлар, җәмәгать урыннары турында бара. Рөстәм Миңнеханов аеруча Казан, Чаллы һәм Түбән Кама халкының күп зарлануын әйтте. Мы по большому счету почти свыше 2000 дворов сделали. Надо обратить внимание на дворы. Среда питания нашего населения. Парки, дворы, то, что мы очень серьезно потратились, вот они должны работать в интересах граждан. Бу атнаның тагын бер мөһим мәсьәләсе Татарстанда язгы ташу башланды. Узган атнада 1-2 җирдә өстенә су чыга башлаган күперләргә бу көннәрдә дистәләгән хуҗалык кушылды. Питрәштә мәктәпкә илтә торган төп юл үзелде, Кайбештә берничә дистә участок су эчендә калды. Арча белән Буада елда су баса торган күперләр язгы ташу тәэсиренә эләкте. Бүгенгә гадәттән тыш хәлләр министрлыгы кабат математик фаразын җиткерде. Аның буенча көн дәвамында берничә районда 59 территорияны су басу куркынычы саклана. Исемлектә Мамадыш, Биектау, Питрәш районнары бар. Хәтерләсәгез, узган ел язгы ташу чорында без төп проблеманы Казан янындагы бистәләрдә күрдек. Җир алганнар, моңарчы хор суы җыелып торган урында йорт төзеп сатканнар, гомер буе суга торган ярымнарны күмгәннәр. Нәтиҗәдә эрегән кор суы бистәгә җыелды. Быел күпчелек урында чарасы күрелгән. Нәтиҗәдә без узган ел халкы зор елаган коттедж бистәләреннән мондый хәбәрләр алмыйбыз диярлек. Моннан тыш хәзер республикадагы моңарчы куркыныч тудырган кечкенә елга һәм плотиналарда автомат рәвештә эшли торган гидротехник җиһазлар куелган. Ул су биеклеген контрольдә тотарга мөмкинлек бирә. Рания Абдрахманова елга бер генә, әмма берәгәйле узатырган чор турында. Елда шушы хәл. Су баса да су баса. Не тора бит, тора. Башы якмый. Быел кар тизрәк иде. Шуңа күрә бу күбрәк ага. Кайдадыр су ишек алдыннан агып кына узып китә, кайдадыр көннәр буе тора. Буа, Кайбыш, Яшелүзән, Биектау, Теләче, Тукай, Лаеш. Быел язгы ташу картада кызарткан районнар исемлеген дәвам итәргә мөмкин. Ишегаллары күпер юлларны су басуның бер төре дип әйтик, басудагы кар эреп түбәнлектә урнашкан җиргә су җыелуы. Әйтик, атна башыннан Питрәш, Лаеш, Биектау районнарында шулай булды. Интернетта халык хәтта шаяру катыш видеороликлар ясый. Күйек авылын курорт дип атый. Добро пожаловать на курорт Куйковское море. Машиналар моторга су кирип Ясалма күл уртасында туктап кала, икенчеләр сулыкта төшеп калган номерларын эзли, җәяүлеләр юлларыннан кире борылырга мәҗбүр. Проблема безнең то, что без не можем бер кая барырга, кибеткә дә барырга не можем, бер нәрсә алырга да не можем. Без торабыздыр Древней Грециядә, мен белмим. Каян килеп чыккан бана бу искусственно эшләнгән, наверное, мен думаю. Монда су агызы авырны юк. Су басуның икенче төре елгалар ярларыннан ташу белән аңлатыла. Яки елга шул кадәр тулы һәм басу суларын үзенә кабул итә алмый. Иң зур шундый очракларның берсе бу атнада Кайбыш районында булды. Монда 70ләп хуҗалыкка су кирде. 32 жыл Нижнекамскида яшәгәннән соң пенсиягә чыккач рәхәтләнеп авылыбызда, туган авылыбызда яшибез дип кайткан идек. 17нче елны. Шушы 5 елга 3 тапкыр су басып үзәк бәгыребезгә үтте. Бакчаларының су астында калуы гына җитмәгән, су идән асларында да тулы. Бик зыян. Бердән бөтен фундаментларга
суыткан утырапыннамтар. И осадки берәз ба. Федоровска авылында ise 2 йортта яшәүчеләргә туганнарына китеп торырга туры килде. Чөнки идән чыгырлык булмый. Көнгә тула, ирем чыкты да. 1 метр тулды, тагы метр тулды. Ана безгә тегеннән әйләнеп кирәди. Алдагы елларында баскалайдыр шулай су, ишек алларында су булды инде, и бакчаларында, и крисаларына кирде инде. Коркыныч булу сәбәпле инде су артып китсә, аларны инде туганнарына, семьяларына урнаштырып тордык. Язгы ташуның ни дәрәҗәдә җәелүен өстән дә күзәтәләр. Бу атна дәвамында коткаручылар, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре вертолет белән су басу куркынычы булган урыннарны тикшерде. Су басуны гадәттә һава торышына бәйләп аңлаталар. Чыннан да яз килгәндә температура көндез плюс, әтенлә минус торса, сезонны тыныч кына уздырып җибәрергә мөмкин. Ә менә кискен җылылык менә мондый хәлләргә китерә. Су басуның куәтен кышкы явым-төшемнәргә карап алдан фаразларга мөмкин ди белгечләр. Кыш көне кар аномаль булу һәм кар катламының аномаль биеклеге аркасында безнең кар күбрәк сакланды. Быел метеостанцияларда кар апрель уртасына кадәр сакланды. Әмма хәзер кар бик тиз эри һәм атна эчендә 40 сантиметр кар эриде. Быелгы кебек кар күп яуган 2019 елда коткаручылар алдан ук су басачагы турында кисәтеп куйган иде. Әмма көтелгәннең киресе килеп чыкты. Су саклагычтан су агызганга күрә елгалар хәтта кибә башлады. 2020 елда кар киресенчә аз яуды. Шуңа да карамастан Казан янындагы бистәләрне кабат су басты. Моны көннәрнең кискен җылытуы белән аңлаттылар. В данном случае представлен ход температуры. Менә монда кызыл линия белән температура, зәңгәр белән явым-төшемнәр күрсәтелгән. 1 апрельдән Татарстанда ай ярымлык явым-төшем яуды. 45 мм. Бу әлбәттә хәлне катлауландыра. Кар сулары, яңгырны өстәлде. Моннан тыш апрель әлегә гадәттәгедән 1 градуска җылырак. Безнең күперләргә килеп тыгылуы, ярларны агачлар баскан булуда ташуга китерә. Хәлне җиңләйтү өчен республикада боз шартлату кым сибү тәҗрибәсе бар. Елгаларның агым юлын турайту өчен федераль программага кертәләр. Без инде авыл җирлекләре бушлыгы белән эшләрне башкарабыз. Су профилактик дип әйтик. Анда инде боз кисү, бозны каралту, куакларны кисү буенча әмма ләкин бар җирләр зур эш кирәк. Казанда да шуңа охшаш кисәтү эшләре даими башкарыла. Бу су каналларын, торба үткәчләрен чистарту эшләре, елгаларда җыелган чүп чарны чистарту, шәхси секторда һәм дачаларда су сурту эшләре башкарыла. Су басуның тагын бер күренми торган сәбәбе бар. Грунт сулары. Менә Казанның Дуслык бистәсе. Илдус Зариповның хуҗалыгы гына түгел, йорты, гаражы, ишегалды су астында. Әйберләр йөзеп йөри. Әле бу көннәр яңгырсыз торган килеш. 5 ел инде шулай теге баса безне су. Җәй көне дә, кыш көне дә идән астында су безнең. Су суыртырга, булышырга башкарма комитет белгечләрен чакыртырга туры килгән. Безнең районга көн сайын якынча 5-6 заявка килә. Без чыгабыз, оныңа карыйбыз һәм аларны эшлибез. Шушындый ук су басу ситуация безнең Авиатизелеш районында да бар. Ул Борисоглебский, Кадышево һәм Сухая река бистәләрендә. Бу язгы ташуның ахыры түгел. Куйбышев сусаклагычында да, Түбән Каманыкында да су күтәрелә генә. Һәммәсен бүген гадәттән тыш хәлләр министрлыгының кризислы хәлләр вакытында идарә итү үзәгендә тәүлек буе күзәтәләр. Монда һәр үзгәреш онлайн күренеп тора. Пик бүгенге көндә узмады. Безнең кырларда кар булмаса да, урманнарда, авракларда кар күбәләр. Шуның өчен температура безнең хәзер көндездә 10-нан артык температура, төнлә белән дә плюс температура булгач, кар эчәк, шуның өчен пик булмады, пик үтмәде, шуның өчен бу ситуацияны без постоянно мониторинг карап торабыз, мониторинг торабыз. МЧС хезмәте су басырга мөмкин булган участокларны махсус математик исәпләү юллары ярдәмендә алдан фаразлап тора. Алар буенча күперләрне су басса да, авыллар белән элемтә өзелми. Кайдадыр икенче юллар бар, кайдадыр яшәү өчен кирәк-яраклар хәстәрен алдан күргәннәр. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Илшат Мөхәммәтов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.
Бистеләрдә су китү өчен коммуникацияләрнең алдан уйланылмаган булуы шәһәр читендәге проблемаларның берсе генә. Казан янының бик тиз төзелүе андагы инфраструктура мәсьәләсен кискенләштерә. Әйтик, мәктәпләр, гомумән социаль инфраструктура җитми. Әлеге мәсьәләне алдан уйлап хәл итү өчен быелның гыйнварында республикада территорияләрне планлаштыру институты оешты. Ул президент кушуы буенча шәһәр районнардагы социаль объектларга булган ихтыяҗны өйрәнәчәк. Гади итеп әйткәндә, коттедж бистәсе җитәкчелеге 25 000 йорт салып, бер бакча да, бер мәктәп тә төземичә калдырмасын өчен. Бу мәсьәләнең никадәр актуаль икәнлеге башкалада мәктәпләргә беренче класска гаризалар кабул итә башлагач күренә. Бүген шәһәр мәктәпләрендә 158 000 укучы. Узган уку ел белән чагыштырганда 11 000-гә күбрәк. Тагын 5 елда мәктәпләрдә балаларның гомуми саны 30% артып 200 000-гә җитәчәк. Казан мәктәпләрне күп төзи. Соңгы 5 елда 12-не салганнар. Ләкин демографик бумның кәкре сызыгы әлегә төзелешнекен аста калдыра. Хәзер шәһәрнең читендәрәк урнашкан мәктәпләргә чыннан да кыенга туры килә. Шәһәрнекен алыргамы, бистәдән китергән баланымы? Ихтыяҗ белән тәкъдимнең тәңгәл килмәве, нинди проблемалар китереп чыгаруын Гөлназ Сайфетдинова өйрәнде. Казанның Совет районы. Бу Вознесение бистәсе янындагы 183-нче гимназия. Соңгы 5 елда төзелгән 12 мәктәпнең берсе. Һәм хәзер шәһәрдә иң тиз тулган, иң күп бала укучы белем йортларының берсе. Мәктәп 4 ел элек ачылган, аңа зур өметләр баглыйлар. Ул офицерлар һәм Вознесение бистәсендәге уку учреждениеләрен бушатырга тиеш була. Хәзер үзе шыгрым тулы. 1224 урынга исәпләнгән, балалар саны 1000-гә артыграк. Беренче класслар 12 класс, икенче класслар 12 класс, эшләрдә шулай ук дүртләр әле менә 8 генә. Беренче И классында укыйбыз, сыйныфта 34 бала. Монда иртән ужас пробкалар була. Совет районы башкаланың халык иң күп яшәгән урыны 320 000 кеше. Яңа микрорайоннар барлыкка килә, бистәләр зурая. 5 ел элек шушы районда 180-нче гимназия ачылган иде. Ул да тулы. Проект мөмкинлекләрен без 3 ел элек аштык, уздык. Бүгенге көндә 1224 бала орнына 1704 бала укый. Сыйныфта балалар 30-дан арта. Сорый башласаң, дәрес буе сорарга була. Хәтта ярты дәрес түгел, үй эшләрен дәрес буе сорарга була. Ярты баланы гына сорыйм, дәфтәрне тикшерәм, дәрестән соң сорыйм. Кайбер балалар тәнәфестә җавап бирәләр. Соңгы 2 елда мәктәпкә балаларны беркетелгән адреслар буенча гына алалар. Беренче сыйныф хәзерлек төркеменә 97 бала йөри. 6 класс ачыла быел, бездә 56 бала кабул итәбез. Электрон заявление арасында бөтенләй безнең микрорайонга кермәгән балалар күп. Өметләнәләр, әгәр дә урыннар калса, сезнең гимназиягә килер идек ди. Мәктәпләр проблемасы Идел буе районында да Весна торак комплексы, Солнечный город, Вишневка һәм Привольный бистәләрендә кискен тора. Салават күперендә дә. Шулай булмый, соңгы 5 елда гына да микрорайонга 18 000 кеше күченгән. Бу уку елында 3-нче мәктәпне ачтылар. Анда 800-гә якын бала укый. Аңа кадәр ачылганда 1000-нән артык. 2020 елда 4 беренче сыйныф булса, хәзер 12-гә җиткән. Киләсенә гаризалар кабул итәләр. Предварительная запись. Монда ажиотаж хәзер юк, шундый. Ата-аналарны бар условия или син госуслуги барасың, заявление бирергә 28-29 барыбер бер класста була бит. Кайдар и 30 була. Но средний пока без уже карарбыз, что 30 балалар беренче класста уже була. Салават күперендәге 182-нче мәктәпкә сый алмаган балаларны шушы 2 яңа мәктәп сыендырды да. Беренчесендә 2300-гә якын укучы. Беренче Салаваттан да китерәләр, чөнки анда үзләренең мәктәпләрендә урын җитмәгәнлектән инде автобустан йөртәләр. Хәзер яңа торакты Сандугач бит инде бирелде. Тагын да күп булыр балалар дип уйлыйм. Ни өчен шулай килеп чыгасың? Шәһәрдә халык саны миграция һәм туучылар хисабына арта. 2016 елда рекордлы күрсәткеч 24 564 сабый авыз сала. Хәзер аларның мәктәпкә бару вакыты җитте. Дөрес узган ел туучылар азрак 20 000. 2017 елда беренче сыйныфка 15 000 бала килсә, бу уку елында 20 000-гә якын. Киләсесендә дә шулай булачак. Мәктәпләр төзегәндә демография күрсәткечләренә игътибар итәләр билгеле. Моннан тыш, Казан яны бистәләренең бик тиз зураюы, аларда кирәкле инфраструктура булмауда шәһәр җилкәсенә төшә. Мы эти вещи немножко упустили. И наш вот этот пригород хаотично развивался за это время. Сейчас мы уже накушались. Бизнес, он очень прагматичный. Они построили, продали и до свидания. Ничарадан бишара дигәндәй, кайбер әтияниләр баласын урнаштыру өчен ришвәтчелек юлына баса. Мәктәпкә теркәлү урыны буенча гына кабул итә башлагач, фиктив, ягъни 2 айлык прописка ясату очраклары булды. Кайбер әти-әниләр вакытлыча теркәләүне сатып алалар. Бу территорияда яшәмиләр. Берничә бала шул квартирага теркәлгән вакытлыча прописка белән. Алар бер-берсенә туганнар түгел, бер-берсен белмиләр.
Һәм инде шундый очраклар бар, кыскача периодка, кыскача чорга гына бу вакытлыча пропискалар таныклыгын мәктәпкә китерәләр. Без инде менә шул мәсьәлә буенча Министерство просвещениягә инде менә хат яздык, үзебезнең тәкъдимнәрне әйттек. Кыскача периодка булган очракларны кабул итмәскә. Юлган теркәлүчеләр чынлыкта шунда яшәгән кешеләргә аяк чала булып чыга. Кайбер әтияниләр мәктәпкә гариза бирү өчен төннәрен чиратка баса. Проектный мощь лицея рассчитан на 1200 обучающихся. На сегодняшний день лицей 1224 балага исәпләнгән. Бүген 2100 укучы белем ала. 2 сменада укыйбыз. Киләсе уку елына 1-нче сыйныфка 300 кешене генә кабул итә алабыз. Хәтта монда теркәлгән безнең мәктәпкә караган балаларның да бөтенесен кабул итә алмаячакбыз. Аларга башка мәктәпкә барырга туры киләчәк. К сожалению, некоторую часть детей, которые даже зарегистрированы, мы не можем принимать. 6-шар, 7-шар, 8-шар 1-нче класс кабул иткән елларыбызда булды. Быел инде менә хәзер шушы 1-нче сыйныфларны кабул итү кампаниясе дип әйтик башланды. Шулай гаризалар кабул итәбез. Ул инде барлык зур шәһәрләрнең проблемасы, иң дөресе, иң кулай ул мәктәп төзү, ләкин һәрбер урында, теләгән урында мәктәпне төзеп булмый. Бик күп шартлары бар моның. Финансы ягы да бар. Һәм инде алар күбесе безнең федераль я да инде катнаш федераль һәм республика программалары белән төзелә. Быелдан баласы 1-нче класска барачак ата-аналар онлайн гаризаны Татарстанның дәүләт хезмәтләре порталы аша да бирә ала. 30 июньгә кадәр мәктәп урнашкан районда пропискада торучылар гариза тапшыра. Шулай ук ташламага ия булучыларга һәм абый апалары шушы мәктәптә укыган балаларга өстенлек бирелә. 6 июльдән соң урыннар калган очракта башка әтияниләрдә гариза калдыра алачак. Ләкин 186 мәктәп кебек урыннар гариза кабул итүнең 1-нче көнендә үк тулган белем учреждениеләре дә бар. Прописка буенча беркетелгән мәктәптә урын калмаган икән, җитәкчелек гаризаны кире кагада ала. Баланы башка урынга урнаштыру өчен РАНОга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гаризалар кабул ителә башлады гына, 2 атна гына узды. Ул гаризалар кабул итү безнең 2 этапка бүленде. 30 июнь килеп җиткәнче төгәл иттереп, ничә мәктәпкә ничә урын җитми дип төгәл иттереп әйтеп булмый бүген көндә. Башкалада мәктәпкә ихтыяҗ зур булган 8 урын билгеләнгән. Аларны программага кертү бурычы тора. Әлегә Башкалада балаларның 17% икенче сменада укый. 2нче елга барас артырга да мөмкин. Шуңа да бүгенге хәлдән булдыра алганча чыгалар. Сыйныфлар санын арттыру, аларда балалар санын күбәйтү, мәктәп автобуслары җибәрү, мәктәпләр йортлар артыннан куып җитә алмаганда, бу бердән-бер чара. Гөлнас Сайфетдинова, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Илшат Мөхәммәтов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Милли мәгариф белән дәвам итик. Сентябрь аеннан мәктәпләрдә яңа федераль стандартлар кертеләчәк. Аның буенча 1-5 сыйныфларда сәгатьләр санын кыскарталар. Бала армасын, укып йөдәмәсен өчен. Әлбәттә, бу стандартлар Вологда яки Кострома кебек төбәкләр өчен үтәләргә тиеш чираттагы документ кына. Ә менә милли республикалар әйтик, Татарстан, Чувашия, Удмуртия, Башкортстанда алар җитди бурчы уята. Балага эшне киметим дип, туган теленә, безнең чиракта татар теле сәгатен алып ташламаслармы? Яңа федераль стандартлар кертелгән чиракта ул туган телләргә кагылмасын дигән тәкъдимне депутатлар хәзер федераль үзәккә җиткермәкче. Дәүләт думасы депутаты Илдар Гыйльметдинов Россиянең мәгърифәт министры Сергей Кравцов белән белем бирү өлкәсендә федераль хезмәт җитәкчесе Анзор Музаевка хат юллаган. Анда барлык белем бирү планнарына туган тел һәм әдәбиятын кертүне сораганнар. Яңа федераль стандартлар үзгәрешсез кертелгән чиракта Татарстанда туган тел дәресләре белән нәрсә булыр? Әлеге сорауны без мәгариф министрына юлладык. Илсур Гәрәевич, исәнмесез, без мәктәпләрдә туган тел дәресләрен укыту мәсьәләсенә әйләнәбез дә кайтабыз. Менә сентябрь аенда яңа федераль стандартлар кабул ителәчәк һәм без аларның туган тел дәресләренә дә йогынтысы булачак дип ишеттек. Сез әлеге мәсьәләгә нинди аңлатма бирә аласыз? Бу мәсьәләнең яңадан бер кат каралуы, аңа гел кабат-кабат кайтып тору, ул безнең халыкның, депутатларның, әтияниләрнең, әлбәттә татар теле һәм әдәбият укытучыларының, мәктәп җитәкчеләренең бу мәсьәләне көн кадагыннан читкә этәрмәүләрен аңлатучы бер әйтергә кирәк бер фактор дип. Чөнки проблема бар. Әгәр дә ул булмаса, без аны күтәрмәс идек. Анда әлбәттә гомумән алганда балаларга каралган гомуми нагрузка дип әйтелгән сәгатьләр саны кимегән. Безнең бу кимү телләргә дә бик яхшы уңай нәтиҗә йогынты ясамас дигән фикер туа. Бу шулай да кимергә мөмкиннәр, киметергә мөмкиннәр. Шуңа күрә менә мондый кимүләр булмасын өчен без мәктәп җитәкчеләре белән, мәктәп директорлары белән, әтияниләр белән
мәгариф идарә бүлек җитәкчеләре белән эшне алып барабыз. Директорларның да төрлесе бар бит әле. Ата-аналарның да әлеге стандартлар кабул ителгән очракта туган тел дәресләре сакланып калуына нәрсә гарантиялый соң? Уку планы 2 өлешкә бүленә. Инвариант өлеше, үзгәрми торган өлеше. Яисә әйтик инде, менә шушы предметлар алар һичшиксез бөтен җирдә укытылырга тиеш өлеш бар. Телләр менә шунда кергән. Һичшиксез укытылырга тиеш дигән өлешкә кергән. Аскы өлешендә уку планында анда каралган мәктәп җитәкчелеге, әтиәниләр, балалар теләген исәпкә алып, яңадан предметларга бирелә торган сәгатьләр саны. 2 сәгать инде ул 3 сәгать иң күбе 1 сәгатьтә булырга мөмкин. Кайсы предметка ул мәктәп җитәкчелеге аны бүлеп бирә. Бу дәүләт стандартлары хәзерге вакытта яңадан карала. Аларның санын кире кайтару буенча да сүз алып барыла. Менә әйткәнемчә, башлангыч сыйныфларда 150 сәгать кайтырга мөмкин кире. Шуңа күрә куркыныч юк. Татар теле һәм әдәбият укытучыларына, башка тел укытучыларына куркып хафаланырга урын юк дип уйлыйм мин. Монысы бер. Икенчедән, мәктәп җитәкчеләре матур итеп эшләргә тиешләр. Әгәр дә без милли мәгариф буенча, гомумән мәгариф турында законны үтәп һәм аны җиренә җиткереп эшләмибез икән, димәк, безне урында бүтән кеше эшләргә тиеш. Мәктәп директоры урынында да әйтергә кирәк, мәгариф идарәсендә дә, мәгариф министрлыгында да, башка җирдә дә. Ике якны да уртак фикергә ничек китерергә соң? Бер карасаң, без математика белән физиканы сайлап укымыйбыз. Ни өчен туган телнең язмышы шундый? Закон кысаларында безнең белгәнегезчә телләрне кертү мәҗбүри ул 11-нче мадда буенча, мәгариф турындагы законның 11-нче маддәсе, 14-нче маддәсе инде ул безнең мәгариф турындагы законның әтиәниләр телне сайлап алалар дип, телне укытырга кирәкме, укытырга мин теләмим дигән сүз түгел. Алардан андый сорау, без андый сорау бирмибез дә, һәм бирә алмыйбыз, чөнки закон язылган, без аны үтәүчеләр генә. Сорыйбыз, сез кайсы телне сайлап алырга телисез? Әтиәниләр менә аңларга тиешләр, һәм бер генә әтиәни дә үзенең аларга йөкләнгән бурычтан артык, йөкләмәдән артык таләп итәргә, сорарга, яңадан нәрсә булса, мин теләмим, телим, миңа кирәк түгел дигән сүзләр белән мәктәп директорларының ничек дип әйтим инде, теңкәләренә тиергә тиеш түгелләр, гади генә әйтеп әйткәндә. Закон бар, үтәгез. Чөнки без бит математиканы, рус телен, яисә тарихны, физиканы, химияны мин теләмим, укымыйм дигән гариза язмыйбыз. Телгә дә шундый гариза язарга кирәк түгел. Мин телне сайлап алыгыз, кайсы тел икәнлеген генә. Хәзер мөселманнар елның иң көтеп алынган Рамазан аен уздыра. Бүген аның 15-нче көне экваторы. Ураза тотучылар өчен исә көннең иң көтеп алынган сәгате ифтар җиткән вакыт. Ул очраштыра, аралаштыра, якынайта. Инде берничә ел Татарстанда үзенчәлекле ифтарлар уздырыла. Ураза тотучылар үзләренә генә хас булган шөгыль, профессия һәм башка темалар буенча җыела. Фэшн ифтар, спорт ифтары, коры ифтар, корпоратив ифтарлар. Бу яңа тренд һәм модага иярүме, әллә традицияне үтәү дигәндә булган бүтән мөмкинлекләрне файдаланума? Алия Хәйретдинова репортажы. Нәк бер атнадан Казанда фэшн ифтар узачак. Быелгысы 6-нчысы. Әле 2016 елда ук Җәннәт Минхаҗева хатын-кызлар өчен аерым мәҗлес уздырырга була. Авыз ашу йолалары шәригать буенча ничек кирәк шулай калган, эштәлеген кызыклырак итү өчен программага модалы кием күрсәтүне кертә. Эксперимент буларак башланганны кызлар ошатып кала. В этом году мы решили именно их поддержать. Быел без үзебезнең дизайнерларга игътибар юнәлттек. Шул рәвешле хатын-кызларга чит ил брендларына сыйфатлы альтернатива тәкъдим итәсебез килде. Монда өс киеме дә, су кыйну өчен бургини, көндәлек күлмәкләр, спорт костюмнары булачак. И верхняя одежда, это и буркини, купальная одежда для мусульманок, и просто повседневные наряды. Сыйы да шул, сәгате дә, нияте дә, әмма эштәлек башка. Әйтик, бу атнада спортчылар ифтарга җыелды. Беренче тапкыр аны джиу-джитсу буенча дөнья чемпионы Мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллинның остазы мәрхүм Айрат Кәлимуллинга багышладылар. Залда келәм хуҗалары, тренерлар. Бик җиңел бирде. Безнең балалар да тота, без дә тотабыз, әлхәмдүлилләh. Бергәләшеп шунда намаз укыйбыз, бергәләшеп шунда мәчеткә барып авыз ачабыз. Ислам тарихына күз салсак, пәйгамбәребез Мөхәммәд та спортчы булган, көрәшчеләр белән бил сынашкан, от чабышларында катнашкан. Безнең динебез барыбызны спорт белән шөгыльләнергә энди, чакыра. Һәр бер мусульман
Үзенчә спортсмен булырга тиеш дип уйлыйм. Һәр һөнәрнең үзенчәлеге бар. Эштә вакытта ураза тотуның да нечкәлеге була. Менә бу атнада Германиядә футбол матчын 65-нче минутта туктаталар. Авыз ачу вакыты җиткән икән. Ә командада мөселман уенчысы Мусин Яхаты бар. Ул ураза тота. Судья аңа су куып авыз ачарга мөмкинлек бирә. Татарстанда быелдан төрле һөнәр ияләре өчен ифтарлар ешрак уздырыла башлады. Әйтик, Биектау районында мәдәният өлкәсендә эшләүчеләр авыз ачарга җыелды. Эш вакытында үзләре җырлаучы, биюче, нәфис сүз остасы булса да, бу юлы чыгышлар алар өчен иде. Ихтан торгачка батлыйм, бисмилла, бисмилла, һәр адымны атлыйм, бисмилла, бисмилла. Мондый очрашуларда гадәттә мөнәҗәтләр җырлыйлар. 7 яшьлек Ислам Хизбуллин конкурста җиңүчеләрнең берсе. Рамазан бәйрәм шикелле инде. Күбәйтеп Коръән укыйм, намаз укыйм. Әтем белән бергә укыйм инде намазны. Ифтарның асылы изге. Көне буе начар гамәлләрдән, начар сүз, ашаудан тыелып торган мөселманнарны очраштыру, бер-берсенә якынайту. Тематик очрашулар бу кичләрне төрлерәк итә. Ифтар кылдыру, аны ничек атасалар да ифтар эчендә. Һәм ифтар кылып, кемдер ураза тотмаса да шунда бара, аны чакыралар, ул кызыга. Һәм иншалла уразаларга да керә. Татарстанның күп кенә мәчетләрендә дә ифтарлар көн саен уза. Түбән Каманың Җәмигъ мәчетендә ураза аенда көн саен 700 кешегә аш-су әзерлиләр. Бу юлы укытучылар җыелган. Күбесе татар теле укытучылары, башка тел белгечләре дә бар. Менә шулай безнең көн саен диярлек кунаклар кабул итәбез. Аларга сөйлибез вагазлар, хәзрәтләр керә, үзебез дә инде. Хәзер корпоратив ифтарларда модага керде. Коллективта ураза тотучылар эштән соң да бергә җыела. Мираж журналы ифтарны елда үткәрә. Менә калса ничек кенә уздырылса да, ул менә ул бик саваплы эшләр гамәлләрнең берсе. Һәм ул кирәк. Беренчедән менә шушы дингә тартыру, әхлакый яктан чистарыну өчен дә кирәк. Ифтар өчен хәзерләнгәндә эшебездә пешеп чыкты. Ифтарларның классик варианты авылларда саклана. Аны монда гади итеп авыз ачу дип йөртәләр. Менә Лоиш районының Пәрәү авылында Зайнуллиннар гаиләсе. Төп нигездә 5 бала үстергән, бүген 7 оныклары бар. Зур гаилә Рамазан аен көтеп ала, авыз ачарга дип төп йортка туганнар, күршеләр җыелу үзенә бер күңелле. Туганнарыбыз бик күп. Татарлар гына түгел, төрле нация, милләт кешеләр дә бик күп. Бу йортка, бу нигезгә аяк басмаган кеше юк, Аллага шөкер. Ураза бит бик кыска. 30 көн генә, ләкин шушы 30 көн эчендә без табык урын һәм вакыт кашан туганнар белән бергә иебездә җыелышып, кашан хәзрәтне чакырып, хәзрәт безгә вагаз сөйләп, шушы ураза әһәмияте турында әйтеп, менә шуны онытмаска, чөнки ураза һәм гомумән Рамазан ул гаилә белән бәйле. Өйдә җыеласыңмы, банкет залындамы аерма юк ди хәзрәтләр. Иң мөһиме ифтарның асылы саклана. Намаз уку, күмәкләп, авыз ачтыру, рәхәтләнеп аралашу. Рамазанның тагын бер кичен якын кешеләргә нәшәсендә уздыру. Темалары шул кишләрне төрләндерүче бизәкләре генә. Алия Хайретдинова, Гөлнара Миңнеханова, Данил Филатов, Александр Лихачев. Яңа гасыр каналы. Бүгенге адымнар тәмам. Мин сезгә файдалы яллар һәм күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.